Фасылларның иң матуры җәй, ягымлы да, кыяшлы да ул. Әмма халкыбызның милли бәйрәме Сабан туйлары белән бигрәк тә күңелле. Иң элек район үзәге балалар сабасында Сабан туе шаулап гөрләп үтсә, 14 июнь көнне җәйге уеннар Мингәр авылында дәвам итте. Халык 3 көн дәвамында бәйрәм рухы белән яшәде. Гадәттә Сабан туйлары ерак араларны якын итеп кайткан туганнар, дуслар, классташлар белән очрашулар, кавышулар урыны. Бу көнне Мингәр Сабан туена күрешеп, сөйләшер өчен генә түгел, бәлки бу төбәктәге җәйге уеннарның барышын үз күзләре белән күрер өчен милләттәшләребез бөтен республикадан җыелган иде. Мингәр Сабан туен Саба халкы түземсезлек белән көтеп ала. Инде 6нчы ел рәттән кичке Сабан туй бар халыкны шушы мәйданга җыя. Әкәгезнең иң зурысын әзерләгез батырга, яшьләр белән көрәшергә җәүдәт чыга мәйданга. Яшьләр белән көрәшергә бабай чыга мәйданга. Мен дә көрәшәм диме? Тотып аталар сине. Аннары соң мәйдан буйлап эзләрсең тешләреңне. Туган авыллары Мингәрдә Минәхмәтовлар оештырган җәйге уеннар шәһәр Сабан туйларына тең. Милли бәйрәмебездә кеше фантазиясе уйлап чыгара алган билгеле бер кысага сыешлы барлык уеннар, бәйгеләр дә үткәрелеп бетте дисәк, һич ялгышмабыз. Традицион уеннарыбыздан тыш ниндиләре генә юк иде. Су өстеннән сузылган канаттан бару дисеңме, әтәч куып тоту уены, киме белән ярышу, иң кызыгы бар халыкны үзенә җәлеп итүче квадроцикллар ярышы. Миша елгасы ярына әлеге узышны карар өчен халык сәгать ярым алдан уңайлы урын алып куйган иде. Инде ярышлар башлангач, яр буена тоташ стена булып төзелгән халык арасына башта тыгарлык булмады. Бәйрәмгә танылган җырчылар, юмор сталары. Алар белән берлектә татар эстрадасының сатиригы Шамкай да кабатламас моң иясе легендар җырчы Илһам ага Шакиров та кайткан иде. Шул ук вакытта искиткеч биюләре белән бию ансамбле, балалар өчен Курчак театры, яшь эстрада артистлары чыгыш ясады. Даже звонить etmedin. Все значит taşladım bu любовь yaptım. Все значит taşladım bu любовь yaptım. Төнге 12-гә кадәр дәвам иткән Мингәр Сабан туеның баш батыры булып Илдар Аббасов калды. Бу бәйрәмнең күңелле мизгелләре халык күңелендә 2нче Сабан туйларга кадәр сакланыр әле.
Театр яктылыкка, нурга илтә дигән сүзләрне без кечкенәдән ятлап үстек. Бу сүзләрдә әлбәттә хаклык бар. Яраткан артистларыбыз тормышыбызның шатлыгын да, борчуын да чагылдырган сәхнә әсәрләреннән без гыйбрәт һәм үрнәк алабыз. Театр артистларының барысын бер юлы кайда күрергә була? Саба халкы бу яктан бәхетле. Быел 2нче ел рәттән алар Лесхоз бистәсенең Сабантуй мәйданына җыелды. Минзәлә, Әлмәт, Ярчаллы, Түбән Кама һәм башка татар дәүләт драма театры коллективлары мәйдан түренә үтте. Россия, Татарстан, Саба һәм театр Сабантуе әлемнәрен күтәрү вазифасы яраткан артистларыбызга тапшырылды. Безнең президентыбыз, премьер-министр Рустам Нургалиевич Миңнеханов, Фәрит Хайруллович исеменнән, парламент рәисе исеменнән тәбриклим һәм шушы бүгенге булган көрәштә, бүтән ярышларда барыгызга да зур уңышлар телим. Саба халкы сәнгатькә гашык. Мәдәният учакларында куелган сәхнә әсәрләрен һәм яраткан артистларын күрер өчен алар зал тутырып тамаша кылырга килә. Кем менә бөтен артистны бер юлы шайтып күрә ала. Менә монда гына күреп була. Шуның өчен без сез белән сокланып, һәрвакытны рәхмәтлебез. Сезне мин саныйм һәрвакытны халык кешесесез. Ул сәхнәдәге булган кешенең тормышын үзгәртү һәм киләчәктәге ялгышлыклар булмауларны сезнең театрларны карап, безнең халкыбыз үзенә нәтиҗә ясап, алга таба яхшылык турында гына уйлап яшәргә тырыша. Театр артистлары килгән көннән районыбызда кояшлы көннәр башланды. Шуңадыр Сабантуйны тамаша кылырга килүчеләр дә байтак иде. Мәйдан үзе зур сәхнәне хәтерләтә. Артистларыбыз Сабантуй театрын куя. Кызык бит. Сәнгать кешеләре бергә җыелып, бергә мотор итеп менә шулай итеп Сабантуйында очрашу. Ананар сөйләшү, танышу, ананар күрешү, үзе нәрсәдә татарның бер сүзе бар. Бер күрешү үзе бер гомердә. Менә йомырка кабып чабырга исәп бар. Бау тартышырга барырга исәп бар. Билгеле катнашырга кирәк. Сабантуйында инде катнашмыйча булмый. Кемдер Сабантуйда кызык эзләп, икенчеләр бүләк җыеп, өченчеләр рәхәтләнеп уйнап, дүртенчеләр тамаша кылып йөри. Һәр уйнаган роле күңелдә тирән уелып калган хөрмәтле артистыбыз Фирдәүс Әхтәмова да Сабантуйлардан бүләк күп җыйган. Шиләк белән йөгереш микән әле мин ни алдым, бокал алган идем. Мен катнашканым бар хәзер әйтәм сезгә. Моны күп еллар элек инде улан сәлә йөрем исән вакытта Әтнә Сабантуена кайтканда анда да катнашканым бар. Анда теге киләләр йөгереп сугасың да тагын китәсең, тагын киләсең. Мин иң арттан килдем, барыбер. Шулай булуына карамастан мин анда түфлиләрем салып торып җаланаяк рәхәтләнеп йөгергән идем. Хәзер инде әзрәк кенә уңайсызланасың да инде капчыклар белән сугышмыйсың инде дигәндә. Инде минем инде яшем дә хәзер әллә ни катнашу түгел, әмма ләкин катнашканнарны карарга һәм шу Сабантуенда бала-чаганы күрергә, аларның бәхетле булганын күрергә, алар бит күреп үсәләр. Шундый бер үземә бер әйтеп бетергесез рәхәтлек алам. Тамашачыга авыр әсәрләргә караганда сатира һәм юмор тизрәк барып җитә. Шуңа күрә Мунча ташы буа сатира театры коллективларын безнең халык зал тутырып каршы ала. Шатланыгыз һәм көтегез. Буа дәүләт сатира театры безгә кабат килергә җыена. Раил Садриевның исә үзен түгел, шәүләсен күрергә үк көләсе килә башлый. Сөйләргә ярата ярый икән, кайткан әйтсен икән, әти менә әйләнәсе килә. Улым, күптән мин дә сиңа үзеңә әйтергә, мәйдә әйләндем. Кемгә әйләнәсең? Нәфисә Күршавылдан. Нинди Нәфисә? Ну, укытучы Сания апа кызы. Син нәрсә? Нәфисәдә минем кан бит дип әйтә. Әйләнмә. Әти, авылда гына бер кызың юкмысың? Бар инде Наҗия. Кайсы Наҗия? Түбәнеш. Әйләнә күрмән. Наҗиядә дә минем кан бит дип әйтә. Bu malay көңіл түшкен шыққан, әңгәсі бастырған нәрсе болды олым. Мына үйләнерге әйметі әйтті, екі қызды әйттім, икісінде әтенің қаны бар деп әйтеді. Қорықма олым, үйлән, сенде атан қаны yok деп әйтеді. Мына жылай, сабалар бәйнәм білә. Сабантуй кыза, тамашачылар кояштан качып күләгәзли, артист халкы уеннарның берсен дә калдырмаска тырыша.
Түбән Кама театры артисты кулганың яртысына да менә алмады. Ул анда менәргә дә уйламаган, бары халыкның күңелен күрергә теләгән. Беренче тапкыр сынап карадым, кызык бит. Публика карый, артистларга шул кирәк бит. Сабантуйда театр коллективларының берсе дә тик тормый. Һәр артист үзенең командасына очко җыярга тырыша, чөнки иң күп уеннарда катнашкан коллективларга бүләк каралган. Театрыбыз белән бөтен уеннарда катнашып киләбез. Менә хәзерге вакытта безнең 9 кешебез волейбол уеннарында катнаша, 6-сы уйныйлар, 2-се запаста тора. Үзем мин катнаштым шүлмәк ватыда, капчык киеп йөгерүдә. Инде безнең кызларыбыз кашыкка йомырка салып чабуда 2 кызыбыз беренче урынны алдылар. Менә яңадан хәзер үзебезнең театр исеменнән инде таяк тартышу, көч сынашу уенын үткәрергә торабыз. Пышкы белән утын кисү һәр Сабантуйның көтеп калган мезгеле. Бу уеннан кызлар да читтә калмый. Марсель шәһәрдә туып үскән егет. Шулай да утынны оста кисте. Дөресен әйтеп, Казанда туып үстем. Утын кискән бары, авылга кайтып әби бабайга булышканда, шунда утын кисәдер инде. Бик авыр булдымы? Авыр булмады, кызык булды. Без сәхнәдә генә күреп ияләнгән артистларыбыз оста спортсменнар да икән. Чоңгыда да шәп шуалар, волейболны да әйбәт уйныйлар. Башкасын да булдыралар. Ой, менә әле генә катык ашап чыкты, маңынчы утын кистем монда. Катыкта акчасын таба алмадым. Бу катык тәмле иде. Шунысы шәп. Сабантуй шулай дәвам итә. Биюче кызлар белән биергә теләүчеләр дә, артист булырга хыялланучылар да әкренләп мәйданга якынлаша. Ниһаять Сабантуйның иң күңелле, көтеп алган, дулкынландырган мизгеленә җиттек. Көрәш бара. Быелгы җиңүче кайсы театр коллективыннан кем булыр? Кешне кызганып торып булмый, чөнки җиңүче Сабантуйдан машинага утырып кайтып китәчәк. Давай, турыга кил. Туры кил. Кырып йөрергә ярамый алсыңа. Мәйдан кыза, көрәшчеләргә янда торган машина көч исти. Берничә минуттан ул җиңүченеке булачак. Көрәшчеләр арды, аларга ял итү өчен берничә минут вакыт бирелә. Ул арада көрәш мәйданы келәмендә биючеләр урын ала. Yoldan соң тагын берничә минут бил алышу һәм ниһаять җиңүче билгеле. Бәхет быел
Казан әкият дәүләт курчак театрыннан Юрий Чуктиевка елмайды. Мен кішкенеден берлі күрәшіп өстем, шоңа күрә инде түрлі призлар алғаным бар. Шоңа күрә әзірәк яшілікні еске түсіріп, міне күрәшерге туры келді. Һәм бүгін жеңуші болып қалдым. Рахмет сізге барыңызға. Шулай итеп быелгы тамаша тәмам. Бу мизгелләрне районыбыз халкы театр караган сайын искә алыр мөгаен.